Кеше һәм хайваннар физиологиясе өлкәсендә нинди тәҗрибәләр ясыйлар? Инвитро тәҗрибәләр инвиводан нәрсәсе белән аерыла? Бүген шул сорауларга җавап эзләрбез. Кеше һәм хайваннар физиологиясе кафедрасы тарихы 1876 елның февраленә барып тоташа. Ул вакытта медицина факультетына караган бер физиология кафедрасы эшләп килә инде. Икенчесе исә профессор Николай Осипович Ковалевский инициативасы буенча физика һәм математика факультетында ачыла. Биологлар һәм медиклар өчен укыла торган физиология курсы бертөрле була алмый дип саный Ковалевский. Медиклар өчен кеше физиологиясының гамәли мәсьәләләре мөһим, ә биологлар өчен өйрәнелә торган предметның чагыштырма физиологик аспектлары аеруча зур әһәмияткә ия ди ул. Бер университет базасында 2 физиология кафедрасы булдыру алга таба Казан физиология мәктәбенең уңышлы үсешен билгели. Беренче булып кафедраның мөдире Константин Васильевич Ворошилов була. Константин Васильевич Ворошилов ул безнең Рәсәй физиологиясының атасы, Сеченовның укучысы була, и ул монда Казанга килеп, шушы кафедраның мөдире була. Ул вакытта уже электрофизиология белән шөгыльләнә башлыйлар. Кешенең мышца тукымасы, нерв системасы ничек эшләү буенча. Ворошилов үзенең образованиесе буенча ул табиб. Күп физиологлар ул вакытны табиблар була инде. Соңрак Ворошилов ректор була Казан император университетында. Икенче булып безнең кафедраның мөдире Александр Филиппович Самойлов була. Александр Филиппович Самойлов эшләгәндә безнең кафедрада бөтен Рәсәй буенча бик олы чагыштырма фәнни эш алып барыла. Беренче тапкыр Рәсәйдә электрокардиограмма төшерелә. Самойлов җитәкләгән вакытны кафедраның алтын чоры дип атыйлар. Бу вакытта Казанга электрокардиограмма төшерү, аны клиникада куллану серләренә төшенү өчен Россиянең төрле почмакларыннан бик күп галимнәр килә. Самойлов физиология кафедрасын җитәкләү белән беррәттән Казан медицина институты һәм Мәскәү университетының физиология кафедраларында мөдир булып тора. Алга таба кафедраны Даниил Семенович Воронцов, Михаил Андреевич Киселев, Николай Петрович Резвяков җитәкли. Николай Петрович Резвяков ул нык танылган Рәсәй галиме, Веденскийның укучысы була. Резвяков монда Казанга килгәндә инде шул ук струнный гальванометрда үзенең эшләнмәләрен алып бармакчы була, ләкин ул вакытка инде струнный гальванометр ул морально иске уже була, янда эшләрен алып бармый инде. Резвяков эшләгән, мөдир булып эшләгән еллар бөек ватан сугышы еллары була. Бу вакытта инде безнең фән практик якка, фронтка эшли. Әлеге чорда кафедрада яраларны, төрле җәрәхәтләрне дәвалауны тизләтү усулларын өйрәнәләр. Бу максатларда университетта винил бутил эфирының яраларны төзәтү үзлекләрен тикшерәләр һәм аны фронтта куллану өчен дә чыгаралар. Алга таба кафедраны Ибрахим Гыйльман улы Валидов җитәкли. Ибрагим Гильманович Валидов ул Самойловның укучысы була, әле ул Самойлов вакытында уже аспирантурада укый. Шулай ук бөтен Рәсәй буенча танылган галим. Ул беренче тапкыр бөтен дөньяда дәлилли нерв тукмасыннан, нервтан этот мышцага импульсны бирелгәндә кальций ионнарын нык олы йогынты ясаганын. Менә бу аның теге беренче тапкыр бөтен дөньяда ясалган ачылышы. Кафедра тарихының яңа этабы Лев Николаевич Зефиров белән башланып китә. Лев Николаевич Зефиров вакытында нервтан башка клеткаларга дип әйтик инде синапс аша бирелә торган химический матдәләрнең физиологик роле турында өйрәнү алып барыла. Хәзерге көнгә кадәр 2012 елдан соң кафедра мөдире Сиддикова Гүзәл Фәритовна. Ул шунысын әйтеп китик, безнең кафедрада беренче хатын-кыз мөдир Гүзәл Фәритовна Сиддикова, шулай ук бөтен Россия буенча танылган галим. Аны чит илдә дә беләләр, и ул Казан физиологлар мәктәбе дип әйтик инде, школа Казанская физиологическая. Ул синаптологлар мәктәбе дип әйтик инде. Менә нерв тукмасыннан сигнал ничек башка клеткаларга, ничек нервтан нервка күчә, ничек нервтан мышца тукмасына күчә, и ничек нервтан инде башка биз тукмасына, например, күчә. Шуны өйрәнү дип әйтик инде, синаптология. Менә Гүзәл Фәритовна Сиддикова ул менә шул синаптологлар мәктәбенең
яркий представитель деп әйтик инде. Гүзәл Фәрит кызы Сиддикова биология фәннәре докторы профессор Фәрит Габделхак улы Сиддиковның кызы. Фәрит Сиддиков энциклопедик характердагы русча, татарча биология сүзлеге төзүчесе дә булып тора. И хәзерге көнгә хәтлек безнең кафедрада бер юнәлеше инде безнең эшләү буенча ул шулай ук синаптология, аннары нейробиология. Синаптология, нейробиологиядан башка менә шул ук хәрәкәтне контроль нерв системасы ягыннан ул айрым направление булып тора. И психофизиология, аннары хезмәт физиологиясы тоже шулай ук безнең карала. Безнең установка күзәнәк эчендәге бара торган ион процессларын карый. Мәсәлән, безнең күзәнәктә калий, натрий, кальций һәм башка төрле ион каналлары бар. Аларның һәрберсе билгеле бер процессларда катнаша. Безгә карала торган иң кирәклесе булып, аларның ачылуы я ябылуы булып тора. Без шулай ук күзәнәктә генә түгел, тукыма өлешендә, нерв һәм билгеле бер орган өлешендә булган механизмнарны һәм физиологик процессларны карыйбыз. Безнең күзәнәк өлешенә килгәндә, аларның ионик диюсең инде процессларыннан башка төрле билгеле бер матдәләрнең ничек тәэсирен дә карарга мөмкин. Шулай ук без билгеле бер матдәләрдән башка төрле газомедиаторларны да карый алабыз. Соңгы елларда иң билгеле булган бер газомедиатор ул сероводород һәм ИНО булып тора. Соңгы статьяларга, соңгы мәкаләләргә карасак, мәсәлән, шулай ук, например, безнең Паркинсон, Альцгеймер кебек авыруларында гади микробиотаның, безнең эчәклектә урнашкан гади микробиотаның баш эшчәнлегенә, шулай ук нерв эшчәнлегенә тәэсире бик зур. Без шул үзебезнең экспериментларда шул газларның, шул микробиотаның тәэсирен карарга тырышабыз. Бу безгә нигә кирәк дисәк, бу безнең фундаменталь экспериментларыбыз. Безнең шул газомедиаторлар ярдәмендә ничек иттереп, нинди төрле дарулар карарга мөмкинлеген табырга яки уйлап чыгарырга мөмкинлек тәкъдим итә. Аналогы цифровой преобразователь монда бар. Без әгәр дә үзебезнең күзәнәктә бара торган электрик процессларны билгеле бер җиһазлар ярдәмендә регистрацияләргә тиеш. Бит. Шул алар бик түбән, әгәр дә югары булсалар, без аларны сизер идек үзебездә. Шуның өчен аларны без билгеле бер сигналдан кичәйтергә тиеш. Бик әйбәт усилительләр уйлап тапканнар. Без шулар ярдәмендә аларны кичәйтеп, үзебезнең мониторда карарга мөмкин. Галимнәргә тикшеренүләр барышында шулай ук төрле микроскоплар, флюоресценция механизмнары да ярдәмгә килә. Физиология кафедрасында инвиво электрофизиология тәҗрибәләре дә алып барыла. Аерым бер организмда, мәсәлән, күседә алып барыла торган тәҗрибә техникасы инвиво дип атала. Икенче төрле тәҗрибә техникасы инвитро исемен йөртә. Андый төр тәҗрибәләр аерым күзәнәкләрдә, тукымаларда, ягъни организмнан читтә. Икенче төрле итеп әйткәндә, пробиркада башкарыла торган тәҗрибәләр. Физиология кафедрасында алып барыла торган тәҗрибәләр ишемия, шизофрения, эпилепсия кебек авырулар вакытында баш миендә булган сигналларны теркәү, аларның нигезен өйрәнү өчен зур әһәмияткә ия. Фән белән кызыксыну инде ул әнә белән кое казган шикеллерәк дип әйтик инде. Беренче вакытта да килеп чыкмаса, әгәр дә сез үзегезнең омтылышыгызны калдырмасагыз, һәр вакыт шуның белән эшләсәгез, барсы да барып чыгыр и олы фәнни ачышлар ясарсыз дип уйлыйм инде.